Qozon siley. Hozir radio algıçlar yanına balalarını chaqiramiz. Adabiy dramatik topshiruv tinglaymiz. Hozir biz sizning ixtiborga yozuvchi Sulton Shamsiyning Ut xaylasi degan asari bo'yicha ishlangan radio tomosha taqdim etamiz. G'usman Ahmadjon insinurovkasi. Rollarni boshqaralar. Olib boruvchi Rinat Tojiddin. Quyosh Ildus Ahmadjon. Jirona Zulfira Zaripova. Urman Ildar Xayrullin. Havo Lutsiya Hamid. Og'im suv Doniya Nurli. Ut Halim Jalal. Kishi Yunus Safiyullah. Burun zamanda, bik burun zamanda, kişeli jir yüzünde bütünley bulmaganda, dünyada quyosh bilan jir, alarning üç balası urman, og'im suv, havog'ina yashagandi. Bik tatu yashagan bular. Her qaysi o'z ishin vaqtida hem jirine jetkirib ishlagan. Şuna turmushlari da matur hem yemli bo'lgan. Bilgili quyosh ul zamanlarda da şuluk quyosh ekan. Yağni ertan ufuk chetinden ko'tarilib, bütün cihanını altın nurga quyma. Tüngi salkınca havanı, tumanlarını quvub tarata, üzün zarıgıp kütken caniyelerine sihatli jılısını leşeyken. Şul sebeple jir yüzünün tiriklik yeleri, anı bik hürmet etken. Alar için quyoshdan da izgi, ondan da gali zat bulmagan, anı zurlap, quyosh ata deb yurtganlar. Ул шақта жир yüzeli tutaş urmanlardan turgan. Şol iksiz şiksiz qalın urmanlar arasında sazlık gülliklerde yaşışır ekan. Endi muhabbet ağaçlar üzüne bir mucize bulgan. Zor jimişleri mini üz degandey üzleri ağızga kirga tura. Hem barısından da hoş isler bürküle ekan. Endi ertangi quyosh nurlari shashaklar üstüne tushu bilan shiq tomchilari olli gulli tuslarga kirib qobinib ketalar, jil isib qo'ysa olmos yomg'irisiman yaproqdan yaproqqa sikrishib jir ustine quyilalar ekan. Albatta bu go'zal dunyoning xo'jasi jir bo'lgan. Ol barıсын qayg'irtib qarab turgan, jirda yashillik ko'p, sular mo'l bo'lsin uchun bir de kuchin qizg'anmagan gil ishda, xizmatda ekan. Hem bu mashaqqatlarni o'z ustine olib, gil shulay g'am chegib turgani uchun uni ululab, jir ona deb yurtganlar.
Аңарга хәтсез вазифаларны үтәүдә балалары урман, агымсу, һава булышкан. Birden bir уллары урманның да исеме җисеменә туры килгән. Шуннан да ул мәхәббәт кыяфәтле, иман кәүсәселәй нык гәүдәле егет булган. Урман үзенең әнкәсе җир каршында яшеллек, бигрәк тә агачлар иминлеге өчен җавап биргән. Әйбәт кенә үсәләрме? Үсәр өчен дым җитәрлекме? Артык куерып китеп, шифалы кояш нурларыннан мәхрүм калып чагаймыйлармы? Мондый эшләрнең һәммәсе дә урманга йөкләнгән. Яшел мазардан ут чыгып, берәр бәләгә тарганда да агачларны урман кайгырткан. Хәер, бу очракта аңа сеңлесе Агымсу да булышкан. Гомумән, бу гаиләдә бер-береңә ярдәм итү, күмәкләшеп эшләү гадәткә кирип киткән. Шулай булмыйчасын. Алар барысы да җир ана балалары бит. Ә җир йөзе аларның уртак йорты. Өлкән кыз Агымсу холкы фигыле белән аз сүзле, моңсурак йөзле, сабыр табигатьле икән. Әйтәсе сүзен гел уйлап, бәрәгәйле итеп әйтә белер. Үреп салган узын тулымлы, тубыкка җиткән узын күлмәге аны тагын да җиттирәк күрсәтә. Шул сәбәпле урман белән һава аңардан бераз шүрли дә икән. Сеңелләре Һава исә апасының гел киресе. Кызы уйный да көлә, шаяра да очына, чәчәктән чәчәккә кунган күбәләкмени? Бер карасаң, күлмәген җилфердәтеп күккә ашкан була, ак болытлар белән әйлән-бәйлән уйный. Икенче карасаң, иксез-чиксез урманнар өстеннән гизә. Апасы Агымсу биләмәләренең тын күлләр күзгесендә үз шәүләсе белән уйнап, шырык-шырык көлә, тирә-юньне шатлыклы авазларга күмә. Билгеле бу җилбәзәклек Агымсуга охшап бетми. Качак ул маңгаен җыера, әмма сеңлесенең самими килүе ахыр чиктәне барбер елмаерга мәҗбүр итә. Андый чакта якты күл өстеннән җиңелчә дулкыннар йөгереп уза. Менә шулай бер-берсен хөрмәтләп, үзара ярдәмләшеп, ямьле җир йөзендә тату гына яшәгән бу гаилә. Шунысы кызганыч, җир матурлыгын күрердәй, шау-чәчәкле үсемлек дөньясына карап сокланырдай, гаҗәеп җимешләрне татып карардай зат булмаган әле ул чакта. Җирнең гүзәллеге, нигъмәт байлыклары нинди зур бәхет икәнлеген бары тик җир ана аңлый торган булган. Ул заманнарда да көн кояш чыгудан башланган. Афык читендә таңсызлыу белән җир балаларын йокыдан уята икән. Тереклек ияләре кояшны аяк өсте торып каршылаганнар. Тик табигать балалары урман белән Агымсуга иртә туры бик кыен икән. Моны күреп, әниләре аларга назлы гына дәшеп карый. Урман улым, кадерлем, тор, вакыт инде. Тик урманның кирфеге дә селкелми. Ул отырмагач, әнкәләре тын яткан күл ягына борыла. Агымсу кызым, уян, атаң кайта. Торыгыз, тор, бәхетегезне йокламагыз. Ләкин яр буендагы камыш түшәктә яткан Агымсу да йокысыннан арына алмый.
Ул авыр тулымлы башын гына икенче якка борып куя. Төнне биек агач башында үткәргән кызы Хава исә, әнисенең тавышына уянып, күзләрен ача да, мизгел эчендә җиргә очып төшә. Әнисенең йөзе нигә борчулы икәнен шундук абайлап ала. Очып диярлек урман абыйсы янына килә. Шаярып аның борынына өрә, киемнәрен тарткалый, бөдрә чәчләрен тузгытып ташлый. Шунда борынына җил кергән урман төшкереп күзләрен ача. Ә Хава шаркылдап көлә дә күл буендагы агым су янына ашыга. Килә килешкә аның да битен канаты белән сыйпап ала. Агым суда уянып китә. Хава тагын бер көлә дә күз ачып йомганчы күккә күтәрелә. Урман сулар өстеннән бер-ике әйләнгәч хәбәр бирә. Уяныгыз! Көн туа! Атабыз килә! Мин аны күрәм! Ә аста, тын күл буенда бу вакытны көндә кабатлана торган тантанага әзерлек бара. Җир, урман, агым сулар аталары кояшны каршыларга җыеналар. Күл өстендә тагын бер-ике әйләнгәч, Хава да алар янына төшә. Шитендә беренче нурлар күренә. Алар агач башларыннан йөгерешеп узып, болынга, үлән өстенә төшәләр. Һәм шул мизгелдә мең-мең чык тамчылары гөлт итеп кабына да, тирә-юньне гаҗәеп төсләргә күмә. Һава ниндидер гүзәл аһаң белән тула. Ул заманда табигать ару булганга шулай гел аһаң музыка ишетелеп торган. Табигать пешранмаган якларда аны әле дә ишетеп була. Әгәр андый якларга барып чыксагыз, колак салып тыңлап карагыз әле. Ул серле аһаңны һич шиксез ишетерсез. Күл аръягындагы урман өстендә кояш күренү белән балалар аталарын сәламләп җыр мәдхия башлыйлар. Хуш киләсең, кояш ата! Бар җиһанны яктыртучы, Барчабызны җылытучы, табигатькә җан өрүче, илаһи зат. Күк йөзендә мәңге балкып. Бу мәдхия башкарылган арада башына алтын таш, өстенә күк йолдызлар белән чуарланган сары чапан кигән, кулына хакимият билгесе, алтын таяк тоткан кояш алар янына килеп тә җитә, сипкелле йөзе белән юмарт елмаеп, җир ана белән балаларын сәламли. Саумысыз, газизләрем? Исәнме, хуҗам? исән мәкәебез, мәңге балкы, мәңге балкы. Кояшның моңа бик күңеле була. Йөзе тагы да яктырып, балаларын кучагына ала, аркаларыннан сөя. Олылап каршылауыгыз өчен рәхмәт сезгә, газизләрем. Шулай да бу хөрмәт әниегезгә тиеш иде. Әйе, мин бит киләм дә китәм. Әниегез гел сезнең белән. Ул сезне карый, кайгырта. Кичер, әнкәй. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа. Гел яшь, чибәр бу. Булды. Үзегезгә рәхмәт.
Исән булыгыз. Ә хәзер эшкә керешергә вакыт. Без әзер, әнкәй. Барсына да әзер. Алайса барыгыз. Китте. Йөгердек. Очтык. Урман нык басып, абаганы хәтерләткән биек агачларга таба юнәлә. Агым су ялтырап яткан күлгә юлда. Ә җиңел җинак гәүдәле һава күлмәкләрен җилферләтеп җирдән аерыла да, канатларын җилпеп алан өстендә бер әйләнгәч, болын кырлар ягына аша. Артыннан күңелле көлүе генә ишетелеп кала. Балалар таралышкач, бер мәлгә тынлык урнаша. Билгеле, җир белән кояш бер-берсен сагынышкан. Берсе галәм киңлекләрендә йөргән арада, икенчесе аны юксынырга да өлгергән. Шуңа күрә сөенешеп басып торалар. Рәхәт тә соң сезнең белән. Ник алай дисең? Беләсеңме? Гомер буе күкләр гизеп, анда бер җан иясе күргәнем юк. Ә монда җәннәт, каравыл балкып яткан чәчәкләрне. Гомумән, минем моннан китәсем килми. Ә син кал, китмә. Ул чакта төндә килә алмас. Ничек китмим ди? Син бит моның мөмкин түгеллеген беләсең. Ә син мөмкин булмаганны эшлә. Гомердә бер тапкыр. Юк, булмый. Китмәсәм, дөньяда тәртип бетәчәк. Көн белән төн буталачак. Гомумән, күк кануннарын берәү дә боза алмый, хәтта мин дә. Әлбәттә, җир моны белә. Белсә дә аңа мондый тәртип белән килешүе кыен. Эй, атасы, белмисең. Ни бар әнисе? Әллә берәр хәл бармы? Син, атасы, минем хәлне күз алдына китереп кара. Тәүлек саен төн килә. Син китәсең. Балалар йоклый. Минем күзгә генә йокы керми. Андый чакта миңа шундый яман су. Үземне кая куярга белмим. Шуннан хыялыйга әйләнәм. Ничек хыялыйга әйләнәсең? Һич аңлап җиткерә алмыйм. Сәер, синең бер нидән зарланганың юк иде шикелле? Ярар. Әйтим алайса. Кайчак шулай хыялга бирелеп китәм. Кычагымда гүзәл бер сабый булсын иде дип уйлап куям. Сабый? Ә урман, агым су, һава, алар җитмиме? Алар зур инде. Үз башка яшиләр. Күрдеңиш, киттеләр дә бардылар. Ә мин ялгыз калам. Мин бит кычагымнан чыкмый торган, аларга охшамаган Марасы турында хыялланам. Соң, тукта. Ягъни, ничек аларга охшамаган? Әйе, ул матур да, акыллы да булсын. Барысыннан да айрылып торсын иде. Ах, мин аны шундый яратыр идем, кадерләр идем. Белмим. Бүген әнисе сиңа әллә нәрсә булган. Хәтта тануы да кыен. Үзем дә аңламыйм. Шуннан, миңа әллә нәрсә булды. Бала гөл күз алдымда тора. Хәтта төшләремә керә. Соң, андый баланы кайдан алырбыз без? Син кояш, кыдрәтең шиксез. Үтенәм синнән. Ул бала миңа зур куаныч булыр иде. Кояш бер авык уйга чумып тын тора. Аннан ниндидер нәтиҗәгә килеп, кулындагы алтын таягын югары күтәрә. Күкләр безне ярдәменнән ташламасын. Карар кылдым. Әйдә, шакыр балаларны. Ә соң балалар нигә? Шакыр, кирәк. Балалар, кайтыгыз! Атагыз чакыра! Кайтыгыз! Барыннан да элек арада иң җитезе һава кайтып төшә. Аның артыннан урман белән агым су килеп җитә.
Агым су ашыудан хәтта тулымын сыгарга да өлгермәгән. Аңардан тып-тып су тама. Менә без кайтып та җиттек. Ни булды, әнкәй? Ник чакырдың? Менә атагызның сүзе бар. Барысы да кояшка төбәлә. Тынлык урнаша, аталары аларга ничектер сынап карый. Балалар, әгәр дә сезнең бәләкәй инегез булса, сез аны яратыр идегезме? Энем булсамы? Энем булса, яратмыйммысың? Әйе, бик сөенер идек. Бик күңелле булыр иде. Димәк, барыгыз да риза? Риза, әлбәттә, риза. Җирнең йөзе тагында нурлана. Ул кояшның көченә, кудрәтенә ышана. Аңардан берәр мөгъҗиза көтә. Кояш аның ышанычын һич шиксез аклар. Күкләр ярдәме белән башладык. Шаһитлар булыгыз. Кояш балаларына күз йөртеп чыга да, кулларын акрын гына баш өстенә күтәрә. Төрле тылсымлы хәрәкәтләр ясый. Кинәт җил исеп куя, күк читендәге болытлар хәрәкәткә килә. Сүзешергә җыенган үгезләр кебек зур тизлек белән якыная башлый. Көн сүнә, сүрелә бара. Яктылык инде күкне басып алган ике зур болыт арасында гына чагыла. Аналарына сырышкан балалар, кояшның кудрәтенә хайран калып, мөгъҗиза көтеп, күзләрен күккә төбиләр. Аталарының сәер хәрәкәтләрен күзәтәләр. Барысында да бер уй, бер сорау. Ни булыр? Нәрсә белән бетәр? Менә болытлар кушыла, җиһан бер мизгелгә дөм караңгыда кала, ул да булмый баш өстендә нидер чатнап китә, болытлар арасында чаткылар уйнап ала. Алар сүнәргә дә өлгерми җиргә көлтәдәй яктылык иңә. Моны күреп барысы да ах итәләр. Әле күктән төшкән нурга, әле чиксез кудрәткә ия булган кояшка карыйлар. Аталарының йөзе җитди, каш арасында тирән эзләр хасил булган, зур итеп ачылган күзләрен күктән аермыйча, ул һаман кулларын йөртә, серле хәрәкәтләр ясый. Кояшның куллары акрынлап түбән таба төшә башлый. Гүялар нур көлтәсе белән бергә җиргә шуша. Шул вакыт көтелмәгән хәл була. Барысы да нур төшкән җирдә күз явын алырдай матур гына бер сандык күреп алалар. Асыл ташлар белән бизәлгән капкачы, алтын нәкышлы стеналары җем-җем ялтырый, аллы-гөлле нур чәчә. Бу хикмәт аларда чиксез гаҗәпләнү уята. Нәрсә бу? Кайдан? Нинди сандык? Кояш сандык янына килеп баса. Ул арада күктә кара болытлар таралып та өлгерә, кабат ап-аяз көн балкый. Шунда сандык эченнән ниндидер тавыш ишетелә. Анда нәрсәдер бар? Теләгебез күкләргә барып иреште. Кабул итеп алыгыз. Кояш сандыкны ачып җибәрә. Шул вакыт һәммәсе дә сандык эчендә сабый бала күреп тынсыз калалар. Балам, сөекле. Ләкин сандыктан баланы кояш үзе ала, баш өстенә күтәрә. Таныш булыгыз. Бу
Сезнең энегез. Сыкланып туялмаслык матур. Тәне аппа. Чәчләре бөдрә-бөдрә. Нинди матур. Кабул ит, әнисе, хыялың җимешен. Үстереп, игелеген күрергә язсын. Сабыем, алтын бөртегем. Балалар, әниләрен урап алалар, һәр кайсының кичкенә куллардан тотып карыйсы, ягымлы сүз әйтәсе килә. Җир баланы күкрәгенә кыса. Бик текәлеп карамагыз, күз тигерерсез. Әнә, күзләрендә йокы. Бала йокыга киткәч, җир аны сакланып кына бишеккә сала. Кызыл хәтфә эчендә яткан сабыена сокланып карап тора. Аннан соң кояшның көндәлек сәфәргә китәр вакыты җитә. Ул саубуллашып китеп бара. Иртәгесен кояш әйләнеп кайткач, гаилә тагын күл буена җыела. Затлы бишекне көмеш чылбыр белән ботакка асып куйганнар. Кагылдың исә үзеннән үзе тирбәлә. Бишек һәр кемне үзенә тарта. Шулай сөйләшеп торганда, урман кинәт әйтеп куя. Һаман бала да бала дибез. Исем кушарга иде бит. Чыннан да гап-гади нәрсә башыбызга килмәгән. Әнисе, исемне бәлки син үзең кушарсың. Исеме дә үзе кебек матур булсын, аерылып торсын иде. Алайса, исемне фәкать үзең табарсың. Минем уйлап куйган бер исемем бар иде үзе. Сезгә ашармы, юкмы? Нинди исем? Кеше. Шулай атасак ничек булыр икән? Кеше? Бигрәк сәер исем. Бер дә сәер түгел. Кеше. Ярый икән үзе. Ярамаска. Мин аны аз уйламадым. Миңа ошый матур исем. Кушыйк, шуны кушыйк. Алайса, хәл иттек. Энегезнең исеме Кеше булыр. Котлыйбыз, әнкәй. Бәхетле бул. Шунда бишек тирәсендә акрын гына әйләнергә тотыналар. Һава киң итәкләрен җилфердәтеп, бии такмак әйтә. Калганнары кул чабып тора. Без дүрт багана, авыр кыен шартларда әнкәй безгә даяна. Рәхмәт, балалар, рәхмәт. Мин нинди бәхетле. Менә балалар, гаиләбез артты. Кеше туды. Дөньяга кеше дигән зат килде. Күңелем сизә, ул гади бала булмаячак. Кем генә булмасын, бәхете белән килсен. Урман, агым су, һава. Сезгә әйтәм, кешене ярдәмегездән ташламагыз. Тату яшәгез. Йокла, балам, тизрәк үсәрсең. Әйе, үссен, ныгысын кеше. Әйдәгез, балалар, аңа кумашауламыйк. Кояш чираттагы сәяхәтенә чыгып китү белән, җир йөзенә кабат караңгылык төшә. Дымлы, салкынча төн килә. Моңарчы җир кичке сәгатьләрдә әллә ни кыенлыклар кичермәсә, хәзер кеше туу белән аның мәшәкатьләре, борчулары бермә-бер артты. Соңгы көннәрдә шул нәрсә ачыкланды. Кеше бик четерекле, нечкә табигатьле бала икән.
Аны дымлы havadan da, tungi sovuqlardan da saqlarga to'g'ri kelar. Yo'qsa salqin tiydiruvi, og'rib ketuvi bor. Шул хакта уйлау белән Җир-ананың йөрәге кысылып куя. Күкләр саклыгына күрсен инде газиз төпчеген. Менә ни өчен ничә кич рәтләп йоклаганны да юганым. Баланы гел куенында җылытып чыга. Ләкин бүген арганлык җиңде. Баланы төреп, бишеккә салып карарга булды. Утырган килеш кенә булса да бераз шәрем итеп алырга исәбе. Bir zaman ул кешенең тынычсызлануына уянып китте. Утыра-утыра йокыга куерган икән рәхмәт төшкере. Я, улым, я, елама. Менә мин яныңда. Юрганыңны рәтлик әле. Ят. Таң атарга ерак әле. Торырга өлгерерсең. Ул да булмады. Кеше тәпиләре белән өстендәге юрганны чыеп ыргытты. Бишек кырыена ябышып, турып басарга газапланды. Ниһаять, турып утырды. Аның бүтән тәне калтырана иде. Туңам. Ай, улым, ничек кенә җылытыймсың? Кая? Нәрсә белән генә төрергә? Бер нәрсә юк. Тукта, үземнең камзолны салып торыйм. Хәзер җылынырсың. Эх, шушы суыкны, төне бигрәк дымлы, сөяккә хәтле үтә. Ничек улым? Җылынасыңмы? Түз балам. Менә күп тә үтмәс. Дөньяны балкытып атаң кайтып килер. Җылысы барыбызга да җитәр. Әни, нигәле әти безнең янда кунмый? Җир-ана баланың телгә килүенә гаҗәпләнеп, кешегә карап алды. Улым, көн белән төн алышынып тора бит. Шуңа китә атаң. Алышынмаса ни була? Юк шул. Алышынмыйча кала алмый улым. Тәртип шундый. Алышынмаса? Кара әле, бу бала шактый үткен күренә. Улым, көн белән төн алышынмаса, бөтен тәртип чуалыр иде. Дөнья суынып бетәр иде. Юк, мин тугач кына бетмәсен әле. Әлбәттә, улым. Дәвам итсен тормыш. Көне дә, төне дә үз чиратында килсен. Кызык икән бу дөнья. Ничек кенә кызык әле. Һәм матур да. Андый дөнья башка бер каяда юк. Йөрисем килә. Салам мин бу камзулны. Син, улым, үсеп тә җиттеңме инде? Бик тиз түгелме? Җиттем шул. Менә минем беләктәге мускуллар. Менә күрдеңме? О, чын егет булгансың түгелме? Шунда кеше бишектән сикереп үк төшә. Юк. Әтине мин аяк өсте каршалам. Аңарчы күнекмәләр ясый торырга кирәк. 1, 2, 3, 4. Син, улым, тере бала булырсың ахыры. Бер дә тик тора белмисең. Җылнамыш. Хәрәкәттә бәрәкәт, әни. Телең дә үткенгә охшый. Әйе, берәүгә дә охшамаска булдым әле. Һай, улым, афарин. Әни, әти тиз кайтамы? Әнә, күк чите аллана башлаган. Инде озак тормас. Кеше дә бер ара кызгылт төс иңә башлаган офык читенә карап торды. Кадерле балалар, сез язучы Солтан Шәмсинең «Ут хәйләсе» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Госман Әхмәтҗан инсценировкасы. Рольләрне башкардылар. Алып баручы Ринат Таҗетдин, Кояш Илдус Әхмәтҗан, Җир-ана Зөлфирә Зарипова, Урман Илдар Хәйруллин, Һава Люция Хамид, Агым су
Дания Нурлы. Ут Халим Жәләл. Кеше Юныс Сафиулла. Радио тамашаның икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгырыячак. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Балалар өчен әдәби-драматик тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Кадерле балалар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Солтан Шәмсинең «Ут хәйләсе» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Госман Әхмәтҗан инсценировкасы. Рольләрне башкаралар. Алып баручы Ринат Таҗетдин, Кояш Илдус Әхмәтҗан, Җир ана Зөлфира Зарипова, Урман Илдар Хайруллин, Һава Лютсия Хамид, Агым су Дания Нурлы, Ут Халим Жәләл, Кеше Юныс Сафиулла. Әни, мин һәр төнне шулай туңармын микән? Җир ана үзе дә шул хакта уйланып үзгәләнә иде. Зарыгып көтеп алган сабыйының туңып күшегеп төн чыгуларын күрү аңа да җиңел түгел. Эй, улым, бер хәл кылмый булмас инде. Бар ул җылыта торган нәрсә. Ут дип атала. Ут? Әйе, ут. Аны кулга төшерсәк, кайгыбыз китәр иде. Җылынып тик ятар иде. Әни, сөйлә зинһар. Нәрсә ул? Ут. Утмы? Ут ул гаҗәп нәрсә. Аны кулга төшерсәң, синнән дә көчле зат булмаячак. Сөйлә, әни, сөйлә. Аны сөйләп кенә аңлатып буламы соң? Үз күзең белән күрергә кирәк. Әни, бирегез миңа ут. Минем көчле буласым килә. Юк, улым. Утка атаң хуҗа. Ул моңа риза булмас. Турып кара, әни. Үтен, ялвар. Белмим шул. Бу хакта авыз ачарга да куркам. Син курыкма. Улым туңа бигүн, әти бирми калмас. Ярар алайса. Сырап карармын. Аналар балалары өчен ни генә эшләми. Рәхмәт, әнкәй! Шул вакыт офык чите балкып китте, җир өстеннән беренче нурлар йөгерешеп узды. Бөтен тирә-юньне гүя ялкын камап алды. Ай, соңга калабыз иш. Урман, агым су, һава! Уяныгыз, балалар, тизрәк булыгыз. Атагыз кайта. Күл буенда калганда көнне каршылау тантанасы башланды. Хуш киләсең, Кояш ата. Бар җиһанны яктыртучы, Барчабызны җылытучы, Табигатькә җан руши, илаһи зат. күк йөзендә мәңге балкыр. Кояшны сәламләп тә өлгермәделәр. Кеше каршылау тәртибен бозып, әтисенең муйнына барып асылынды. Ура! Әти кайтты, әти! Шулым, нишләвең? Син каршылау тантанасын бозасың. Ярар, зыян юк. Кеше, төш атаң кулыннан. Тиз бул. Әти белән алай әдәпсез кыланмыйлар. Башка күрмим андый гадәтләреңне. Әни, әтине сагындым, әти. Сагынсаң да әти өстенә алай ташланмыйлар. Ярамыймыни. Килешми. Кояш синең атаң гына түгел бит ул. Бөтен дөньяның, бөтен табигатьнең хуҗасы да.
Улым, жылама. Бигрәк көйсез бала. Төнне дәретләп йокламады. Нишләп? Туңа, суыкка бер дә чыдамый икән. Аптыраган инде. Аптырап нишлисең? Мин барыбер төнгә кала алмыйм. Төн кунмасаң да ярдәм итә алыр идең. Ничек итеп? Әлбәттә, җир анага кояш белән бу хакта сүз башлау җиңел түгел иде. Бераз икеләнеп торгач, җир уендагын әйтеп салды. Син безгә ут калдырсаң икән. Ут? Син аклыңдамы? Ник? Төннәрен җылынып чыгар идек. Шунда бу әңгәмәне тыңлап торган балалар да кузгалышып, бер-берсенә карашып алдылар. Ут сезгә уенчык түгел. Без сак булырбыз. Барыбер ут инде ул. Күрә торып баланы ничек катырмак кирәк. Син бит беләсең, дөнья яралганнан бирле ут гел минем кулда. Мин аны берәүгә дә ышанып тапшыра алмыйм. Мине шундый баладан мәхрүм итмәкче буласыңмы? Ярар әни. Туңсан да үлмәбез әле. Кара инде син буларны. Соң нәрсә сораганыгызны беләсезме? Бирмә. Кызгансаң, ничек тә яшәрбез. Балалар, урман, агымсу, һава. Килегез әле барыгыз да. Ишеттегезме? Әнкәгез миннән ут даулый. Сез моңа ничек карыйсыз? Ут хәтәр нәрсә. Мин аннан ераграк йөрергә тырышам. Алайса син ут бирүгә каршы? Мин куркам әти. Бер вакыт шулай ут белән очраштым. Тәнемдә гомерлек яра калды. Без утны бик сак кулланырбыз. Син, кызым, агымсу ни әйтерсең? Мин әткәй, турысын әйтәм. Утны сөймим. Ул да мине сөйми. Кыскасы, без аның белән дошманнар. Сез утка дошман булган белән генә, кеше дошман түгел бит. Үзең турында гына уйлама. Син, һава кызым, син моңа ничек карыйсың? Без дуслар уйныйбыз, бийбез, шаярабыз. Алайса син утны бирү ягында? Әлбәттә, әткәй, бир. Аңлашылды. Димәк, бер агымсу каршы. Ашыкмый әти. Бәла каза чыга күрмәсен. Кеше әле зәгыйф, шыныкмаган. Утсыз яши алмаячак. Шулай бит улым. Безгә ут кирәк бит. Утны кайда сакларбыз соң? Моны ишетү белән җирнең йөзе яктырып китте. Ул кешене кабат җиргә бастырды да, янәшәдәге агач кушыннан бер нәрсә тартып чыгарды. Менә, шунда салып сакларбыз. Шүлмәк? Әйе, ут балчык шүлмәктә торыр. Бер кая да китә алмас. Шүлмәк кулдан кулга күчте, аны һәркем әйләндереп карады. Утның сикеренә үрли торган гадәте бар. Чыгып качып бәла каза китермәсме? Без шүлмәкне шитлек эченә куярбыз. Син безгә тимер шитлек ясап бирерсең. Син алайса барында алдан уйлап куйгансың. Булай булгач күндердең әбисе. Ярар. Синеңчә булсын. Ишеттеңме, улым? Рәхмәт әти. Мәңге онытмам. Зур усулым. Яхшылык эшләү рәхәт нәрсә. Шулай да мин бер шарт куям. Мин сиңа, улым, утны әнкәңә якыннарыңа зыян китермәслек булсаң гына бирәм. Китермәссеңме? Китермәм әти. Сак булырмын. Ант ит. Ант итәм. Ут белән уйнамаска, әнигә, якыннарыма зыян китермәскә ант итәм. Яхшы. Тор, улым. Саклана күр. Ут бик куркыныч нәрсә. Аңлыйм әти. Алайса керештек. Күкләр ярдәменнән ташламасын. Кояш җитезенә борылып, чапан итәкләрен канат сыман як-якка айырып, ике кулын күккә күтәрде. Мәдәт бир!
Зинат баш өстендә күк гүмбәзе шатнап китте. Яшын кылычы янәшәдәге агач бутагын кыеп төшерде. Кояшның кудрәтеннән үнсез калган якыннары күзләрен төтенләп торган бутакка төбәделәр. Менә бутакта гүлт итеп кызыл ялкын хасил булды. Ул үсте, зурайды. Бу ут иде. Ул як-якка талпына, күрше бутакларга канатларын сузгалый башлады, тик үрли алмый, зәгыйф иделе. Урман өчен ут капкан бутакка карап турудан да зур газап ю. Апам! Агым су! Сүндер зинха! Тизрәк! Әмма кояш ишарәләп агым суны туктатты, агач янына килеп, улын янган бутакка сузды. Ут исә шуны гына көткәндәй, җилфер килеп аның учына сикерде. Кузам, бuyur! Менә нисе, хыялыңа ирештең. Бездән ут кабул ит. Яшә, әткәй, дан сиңа! Мәрхәмәтең өчен рәхмәт, олуг кояш. Кыдырәтең бер кайчан да кимемәсен. Менә улым, шушы була инде ул ут. Хикмәт иясе, үзе күктә яралган. Сиңа тугры дус та, явыз дошман да була ала. Ут дустың булсын. Амин. Изгелегең өчен рәхмәт, әти. Мин сине онытмам, мәңге балкы. Кил, таныш ут белән. Исәнме ут? Ай! Харап итте. Баламның кулын пешерде. Менә белдең инде утның ни икәнен. Ул тешли. Сак булсаң тешләмәс. Уяу булырга кирәк. Әтисе, нигә алай баланы өркетәсең? Курыкма, улым. Тора-бара ияләшерсең. Юк, куркам. Син аның хылкын өйрән. Якында килмә, еракта торма. Җир-ана чүлмәкне кулына алды да, кояш янына килде. Әйдә, сал шунда. Шул вакыт ут читкә тайпылды, чөнки чүлмәккә керәсе килмейде. Күрдегезме? Нинди елгыр? Кер, хәзер үк чүлмәккә кер. Менә шулай. Улым, кил әле. Менә чүлмәк йылына да башлады. Юк, куркам мин. Кыю бул, улым, кеше бит син. Ниһаят, кеше сакланып кына кулын чүлмәккә сузды. Ни гаҗәп, бу юлы ут үзен тыныч тотты. Чүлмәктән җылылык бөркелә, ул рәхәт кенә гәүдәгә тарала иде. Ай, рәхәт. Булай булган, алмыйм инде. Әйе, инде суыктан курыкмабыз. Игелеген күр, улым. Рәхмәт, әти. Аннан соң кеше батырайып чүлмәкне кулына алды, кочаклап тоткан килеш акрын гына әйләнә башлады. Үзе туктаусыз көлде. Мин куркам тагы. Ә син курыккан буласың. Һай, улым, шаян да соң үзе. Улым, җитте куй. Ут белән алай уйнамыйлар. Әти, тагы бер әзгенә тагы. Ут бит җылыгына. Уйнасын инде. Җитте, куй. Әткәй, кешегә ут биреп ялгышмадык микән? Улым, бозма бәйрәмне. Зинһар, сак була күрегез. Ярар. Шитлектән бер кая да китә алмас. Шитлек булыр анысы. Алайса, ут кеше кулына күчте. Димәк, утка ул ия. Кояш сүзендә торды. Икенче көнне үк тимер шитлек китерде, утны хәзер шул шитлектә тоталар. Ул теләсә чүлмәккә кереп ята, кысанда ятып ялыкса, чыга да иркен шитлектә арлы-бирле йөренеп ала. Тәннәрен яза. Ә иреккә чыгу юк, аңа ышанмыйлар. Кояшның кисәтүен җир-ана бер дә исеннән чыгармый. Әлбәттә, ут үзенең язмышыннан бер дә канәгать түгел. Аны билгесезлек бурчый. Ул ирекле зат. Гомере буе шулай шитлектә утырыр микәнни? Гомумән, аны ни өчен монда китереп яптылар соң әле?
Ул нишләргә тиеш? Бу кеше дигәннәре кем булды соң әле ул кадәр? Билгеле, утның шитлектән чыгасы, иректә йөрисе килә. Ул үзенең бар дәһшәтен, көчен кайчанда булса бер күрсәтеп, барысын да таң калдыру турында хыяллана. Кай вакыт ябылып ятудан тәмам туеп, ачуы кузгала да ярсып ук китә. Андый вакытта үз-үзен белештермичә шитлек тимерләрен дер селкетә, кайра башлый. Ләкин шитлек нык, бирешергә уйламый. Ә ишегенә зур йозак эленгән. Шуннан ул өметсезлеккә бирелә. Агымсу аның янына нәкъ шундый чакта килеп чыкты. Утның башын тезләренә куеп утыруын бераз дәшми тынмый гына карап торды. Нәрсә моңайдың? Ут җавап бирмәде. Аңа ваимсыз гына карап куйды да яны белән борылды. Ут дәшмәгәч, агымсу тагын аның күңеленә кагылып алды. Иректән мәхрүм иттеләр дип үпкәләп утырасыңмы? Әйт, агымсу, сиңа минем нинди зыяным тигәне бар? Тияр иде дә, хәлеңнән килми шу. Син ни өчен мине күрә алмыйсың? Ни өченме? Астыртын, мәкерле булган өчен. Минме астыртын? Минме мәкерле? Ой, хурланып үләрсең билләһи. Син карап торуга гына мескен. Сиңа ирек бирсәң, охо-хо. Әле, агымсу, biz нигә бакай ызгышабыз соң, ә? Синең үз юлың, минем үземнеке. Тату гына яшик. Юк инде ут, ансы булмас. Безнең табигатыбыз капма-каршы. Ничек алай? Син күктә яралган, мин җирдә. Килешү мәңге булмаячак. Бу сүзләрне ишетүгә ут дөрләп китте, шитлек аша телләре белән агымсуны ялап алмакчы, тотмакчы булды. Әллә син сугышмакчы буласыңмы? Юк, ничек сугыш инде мин? Мин шитлектә бит. Ут сиздерми генә аңа якынлашты, өстенә ташланмакчы булды. Әллә син шулаймы? Агымсу куркыныч кыяфәт белән ут өстенә килә башлады. Тегесе куркып шитлекнең аргып чмагына ук кирип пысты. Шул чак яннарына җир-ана белән кеше килеп чыкты. Әтиңә ут бирде. Улым туңмасын диде. Кеше кинәт ут белән агымсуның бик сәер карашып торуларын күреп алды. Сез монда нишисез? Күрмисеңме? Дусларча гәп сугабыз ич. Хаҗып. Халла! Ни хәл уткай? Күңелсез түгелме? Исәнме бәләкәй хуҗам? Исән саумы? Агымсу инесенең ут белән шулай кыланып сөйләшүен ышатмады, карап торды да тузынып китеп барды. Җир-ана сәерсенеп кызының артыннан карап калды. Әни, әйт әле. Әти миңа ут бирдеме, юкмы? Нишләп сорыйсың, балам? Юк, син әйт. Бирдеме, юкмы? Бирде, улым, бирде. Ул чакта утка мин хуҗа булып чыгам түгелме? Шулай бит. Шулай. Нәрсәне? Мин гел шулай уттан куркып яшәрменмени? Балам, син кечкенә бит әле. Булса соң, әти аны миңа бирде. Бу вакыт ут аларны астыртын гына тыңлап торды. Ул күп нәрсәне аңлады. Кеше әле яшь һәм тәҗрибәсез икән. Өстәвенә масаирга да ярата. Димәк, тырышса, ут аны кулга иялештерә алачак. Бу бит иреккә чыгу дигән сүз. Утның кинәт күңеле күтәрелеп китте. Менә кеше шитлек янына ук килде. Ут, син миңа буйсынырсыңмы? Хезмәт итәрсеңме? Боер гына, әфәндем. Әни күрдеңме? Әни. Һай, улым. Ашыкмыйсың микән? Башта хылкын фигылен бел. Файдаланырга өйрән. Файдаланырга? Әйе, иң элек бит аңа эш куша белергә кирәк. Ничек? Әйтик, үзеңә бутка пешерттерергә. Бутка? Уттамы? Әлбәттә, утта. Тагы кайда булсын? Син бит кеше. Азыкны пешереп ашарга тиешсең. Кызык икән. Пешерикме соң? Әйдә, менә кызык. Җир-ана коры сары җыярга тотынды. Ботакларны сындыргала бер урынга салды да, өстенә казан асты.
Инде улым, ушакка ут тиргизик. Ничек? Кеше ялт итеп шитлек ягына карап алды. Ут нишли икән янәсе? Аның бит әле ут тиргизүне бөтенләй күргәне юк. Җир ана билендәге ачкычны шишеп алды да шитлеккә килде. Менә күр. Ашкычны йозакка кертәм. Аннан бурам. Кирәк чакта шулай шитлекне ачарбыз да, утны чыгарырбыз. Аннан соң инде утка тиешле буйрыкны бирербез. Әйдә, буйыр. Белмим. Эй, балам, бигрәк яшь шул әле син. Әйт утка, ушакны тиргиз диген. Ут, ушакны тиргиз. Тыңлыйм, әфәндем. Менә ут асылган казан янына чүгәләде. Анда нәрсәләр пышылдый, ушакка өрә, коры ботаклар өстендә кулларын йөртә башлады. Шул чактагылар күрмәгән арада бер утын кисәген култык астына алып яшерде. Тагын бер өргәч, гөлт итеп ут кабынды, ушак дөрләп янарга тотынды. Яна! Яна! Егет икәнсең, афарин ут. Эш беткәч улым утны кире шитлеккә ябарсың. Нигә инде? Йөрсен. Син нәрсә улым? Атаңның кисәтүен оныттың дамыны? Шул, сак булырга. Шул менә, онытма атаң сүзен. Аларның һич тартынмыйча, дөресрәге утны бөтенләй санга сукмыйча, ачыктан-ачык сөйләшүе тоткынның мин-минлегенә тиде. Шулай да ут берни сиздермәде, гарьләнүен чырайына чыгармады. Эш беткәч, кеше кулы белән шитлеккә күрсәтте. Кер. Тыңлыйм, әфәндем. Крем, бик крем. Җир шундук шитлекне бикләп алды, ачкычны биленә асты. Шарт-шорт янган ушак күңелләргә рәхәтлек бирде, зәңгәр билбаудай алан өстенә сузылган төтен инде күл ягына ауыша башлады. Менә алар ана белән бала ушак янында утыралар. Кеше ара-тирә ушакка ботаклар өсти. Аңа барысы да кызык. Чытырдап янган ушак утыда, аңа ыргыткалап утын өстәп утыруда, күл өстенә таралган төтеннең сыйыкланып юкка чыга торуда, яшәүнең һәр мизгелендә ул нәрсәдер аңлый төшә, серләр ача. Шул чак җир ана үзе дә шундыйрак хәләт кичерә иде. Аның күңелендә дә бәйрәм иде. Менә бит күпме хыялланып, зарыгып көтеп алган баласы үз янында утыра. Бу бала нәкъ ул теләгәнчә берәүгә дә охшамаган булып чыкты. Җир инде киләчәген шушы акыллы һәм гүзәл баладан башка күз алдына да китерә алмый хәзер. Әйе, аңа күп нәрсәләр өйрәтер әле ул. Баласының уңышларына сөенеп, алар белән горурланып яшәргә язсын иде. Шул вакыт кеше хисләнеп китеп, аңа итеп куйды. Әни, бу урманнар, күлләр бигрәк ямьле икән. Әйе, шул бала, кадерләрен белеп яшә. Җир ана улының башыннан сыйпады, аннан быгыр-быгыр кайнаган ботканы ачып карады. Менә, пешеп кенә җитсен, тәмләп ашарсың. Шунда ут та телгә килде. Мине кем ашатыр? Әни, ут ашыймыни? Ничек кенә ашый әле? Ут, син нәрсә белән туйынасың? Әнә бит, ушактагы энекәше утын кимерә, безгә ботка пешерә. Алайса, утын белән туйынасың. Шулай итеп аңа тормышның тагын бер сере ачылды. Ушакка утын өстәүне ул ботка пешерү өчен генә дип белә иде. Аның бүтән хикмәте дә бар икән. Карыным ачты. Ашарга бирәсезме? Нишлибез соң, әни? Булайга киткәч, урманны чакырмый булмый. Нигә ни? Утынны ул әзерләр. Карагыз аны, чама белән генә бирегез. Нишләп? Күп ашаса ут тузына, буйсынмый башлый. Әле синең андый гадәтең дә бармыни? Юк, хуҗам, сүзеңнән чыкма. Караны. Җир ана казанны ачып карады. Бурынга тәмле ис килеп бәрелде. Пешкән улым. Шул арадамы? Ут бит ул. Әйдә, тамак ялгап алыйк. Шул чак алында урман күренде.
Улым, килеп чыгып әйбәт иттең әле. Абый, бир әле шуңа берәр нәрсә. Ашыйсым килә ди. Урман дәшмичә генә утны күзәтеп торды. Җир белән кеше казанны учак өстеннән алып, аланның аргы башына киттеләр. Җир белән кеше китеп баргач, Урман бер-ике тапкыр читлекне әйләнеп чыкты да, туктап тимерләрен тарткалап карады. Нык икән, йозагы да әйбәт. Син телеңә салынма. Кушкан эшлә. Тупас сөйләшәсең. Борылыр монда китәрмен менә. Ай, куркытты. Бик китәр идең дә, кит алмыйсың. Китсәм, ул чакта нишләрсең? Мин кешегә хезмәт итәргә тиешме? Тиеш. Моның өчен миңа көчле булу кирәкме? Кирәк. Шулай булгач, ашатмый хәлең юк. Акылың алтын икән. Алтын шул, алтын. Мин бит күктә туган. Мактанчы. Бирәсеңме ашарга юкмы? Сабыр итсәң генә морадыңа ирешерсең. Урман утын хәзерләргә тотынды. Ул агач ботакларын тезенә сугып сындыра, ваклый башлады. Бер-ике утын кисәген читлек эченә ыргытты да, кырын ятып, утның аларны комсызланып кимерүен күзәтте. Кызык тауып, шырк-шырк көлде. Көл әйдә, көл. Мин дәге читлек эчендә утырмам әле. Минем эчендә ирек килә. Каян килгән батыр? Ул арада утыннар бер-бер артлы юкка чыга тордылар. Урман моны башта бик кызыксынып күзәтсә дә, соңыннан курка калды. Моның кулына эләксәң дип уйлап куйды. Күз алдына элегрәк булган хәлләр килеп басты. Болытлар җыелып, яңгыр башланырга гына торганда, бер коры агачны яшен суккан иде. Агач дөрләп янарга тотынды. Аннан ут үсте, көчәйде, агачлар кайнар ут кычагына кирип кара күмергә әйләнә тордылар. Урманның да куллары, тәннәре пеште. Яралары әле дә сызлый. Бәхетең инде. Теге вакытта яңгыр комачаулады. Юкса бугазыңнан алган идем. Алмыйдыр әле, ятана читлегеңдә. Кая барасың? Ыргыт әле тагын бер-икене. Җиткән син ач күзгә. Чыгыйм гына читлектән. Күрсәтәм әле мин сиңа. Hava көннәрен бик күңелле үткәрә иде. Ул әле зәңгәр күккә ашты, әле гөлле чәчәкле җиргә төште. Матур тавышын яңгыратып, урман су буйларын күңелле авазларга күмде. Менә хәзер дә җырлый-җырлый күл буендагы аланга якынлашып килә. Мин йөзәм күкләрне, кояшлы җирләрне, бик арса җир аты, ялыкса канаты, утырам болытка, ял итәм шундагы. Эй, ут, син һаман читлектәмени? И Хава, ярый әле син бар. Минем хәлгә керергә. Ни булды, уткай? Эй, Хава, мине гел бик астында тоталар бит. Бөтен өмет синдә. Уткай, беләсеңме ни эшлибез? Минем башка бер кызык уй килде әле. Әйдә мин сине чыгарыйм. Уйнарбыз, күңел ачарбыз. Ачкыч кайда соң? Ачкычмы? Әниегез дә бит ул. Берәүгә дә бирми. Үзендә саклый. Кызганыч, синең белән уйнамакчы идем. Үземнең дә синең белән бик уйнысым килә, бик. Чынмы, Уткай? Ихласмы? Күк белән ант итәм менә. Рәхмәт, Уткай. Төшермә күңелеңне. Мин сине ташламам.
Хауа, нинди генә рәхмәтләр укыйм икән сиңа. Син шын дус, Хауа. Ярый, мин килермен әле. Мин гизәм күлләрне, кояшлы Манасы минеке. Кая телим шунда барам. Инде аның кеше күңелен генә яулап аласы калды. Бәлки аның ярдәме белән җир анадагы ачкычны кулга төшереп булыр. Кеше ширлек янына әйләнеп кайтканда, аның күңеле шат, кәефе әйбәт иде. Хәлләр ничек, Уткай? Сен әйтәмиш, ник дәшмисең? Дәшәсем килми. Мин ашаудан баш тартам. Ашаудан баш тартасың, синме? Син бит ашамыйча ярты көндә тора алмыйсың. Жүләр. Шынлап әйтәм. Менә күрерсең. Шаяртма, әйт дөресен. Әйе, ашамаска булдым. Протез йөзеннән. Ничек протез? Син нәрсә? Нинди протез? Минем иреккә чыгасым килә. Булай мин үләм. Сүнәм. Мин сине аңламыйм. Ни булды, ә? Мине сиңа кояш ни өчен бирде? Соң, миңа ярдәм итү өчен. Күрәсеңме? Ярдәм итү өчен. Шулай булгач, ник бик астында тотасың? Әтинең әмерен беләсең ич. Хәзер миңа атаң түгел, син хуҗа. Кызган мине. Нигә миңа да башкалар кебек иректә йөрмәскә? Нигә инде син ут була торып иректә йөрергә тиеш? Аннары синең турыңда бик ямьсез сөйлиләр. Гайбәт булар, гайбәт. Ышанма, нахак сүз. Урман абзый юкны сөйләмәс. Урман? Ушалавыл. Мин аңа ышанам. Мин тагын сине дус итмәкче идем. Ярар. Төшермә күңелеңне. Бәлки әле ачкычны кулга төшереп булыр. Әмма сиңа берничә утын кисәге тамак ялгаба. Мин узак тормам. Ашанды. Мине ихлас сөйли дип ышанды. Булай булгач, барып чыгачак бу. Еракта, урман болыннар өстендә ниндидер җыр ишетелгәндәй булды. Аның моңы көмеш шыңдай саргылып, күл буена килеп җитте. Хауа! Мине гизәм күкләрне, кояшлы җирләрне. Бик астан җиләгем, ялыксам канатым. Утырам булырка, ял итәм шунда мин. Абау, син һаман чыгармадылармыни? Күреп торасың бит. Мин сине бик кызганам, Уткай. Язмыштан узмыш юк. Менә шундый хәлдә инде мин. Юк. Кул кушырып утырырга ярамый булай. Мин сине коткарам. Хауа дускай, синең теләгең изге дә бит. Тик көчең генә юк. Кемнең көче юк? Минемме? Син мине белмисең әле. Аларга таба кеше якынлашып килә. Кәефе күтәренке, йөзе шат. Нәрсә шаулашасыз? Шаулаш мине. Утны ни өчен бик астында тотасыз? Тукта, син ни өчен әле аны яклыйсың? Минемчә аның хәле бер дә зарланырлык түгел. Менә үзеңне ябып куйсалар әле белер идең. Кеше елмаеп куйды, аннан ниндидер эчке тантана белән куеныннан ачкыч тартып чыгарды. Күрдеңме? Ачкыч! Ут, күрәсеңме? Кеше безгә ачкыч алып килгән. Булсасың,
Baribir oshmay ol shitlikni. Nishlab oshmasin dey. Oshasin bit inim. Osham degin. Siz 10 soatgina. Mundali uylarga kira. Narsasini o'ylaysan ani? Ko'rmaysanmi o'tning halin? Qo'rqoq bit u. Kimdan qo'rqim demin? Sendanmi? Alla shundan da shiklanasan endi. Aytam bit, qo'rqa. Menmi qo'rqam? Qo'rqasin. Mana ko'ribsiz. Yigit ekansin. Ayda shiq o't. Narsa kutasin? O't shitlikdan chiqdi. Kishi bilan havo shuning shotlig'idan shirildashib suylashib turgan arada o't bir yoqqa sikirdi va yo'q bo'ldi. Degilar onun yo'qolganin birozdan eskardilar. O't qochdi. Qo'lmadi. Nishladik biz? Bu vaqt o't kulimsirab yashiringan yeridan ularni kuzatib turaydi. U kutmaganda qabat ular yonida sikib chiqdi. Hay! Shoyartdi bit u, shoyartdi. Qarali sen oshqishni nishi qo'lga tushir olding. Ani berdi. Anisi yaratash ularni. Shul chog'alanga Urman bilan og'imsu aylanib qo'ydilar. Urman ingine yuvan kusak ko'targan edi. Bu ne ish? O'tni nega chiqardingiz? Oshqish hozir kishi qo'linda, tilasang ishlay ola. Shitlikni sen ochdingmi, anakash? Men Seni nikash bala qoza chiqarmoqchi bo'lasan endi. O't meni tinglarga so'z berdi. O't qashondimmi? Ey, o't, marsh shitligingga. Opa, nek singil o'tqa baylanasan? Kim ekanin bilganga baylanan. O'tqa men xo'ja, qisilma. Oshqish mening qo'lda. Qo'ya, beralimda. Mana shulay nikash. Yo'qsa ortiq erkinayib ketdim. Bir, oshqish meniki, ani menga berdi. Aytirdim endi onada. Aydam, marsh shitligingga. Aydali, Urman kirtik shuni. Kelali, ko'saging bilan. Ular birgalab o'tni ovlarga kirishdilar. Onu bir yoqdan og'imsuv qissa, ikkinchi yoqdan ko'sagi bilan Urman oyqadi. Shulay o'tni shitlikka qo'yib kiritirga tirishdilar. O't kirmas shinali bir ikkinchi yoqqa tashlandi. Havo esa o't yoqli bo'lib, anga dard berib turdi. Tattirma! Yaqin jibarma o'zlari. Oxir chekda baribir o'tni shitlikka kiritib yopdilar. Og'imsuv shundoq yizoqtaldi. O'tira ber. Tinchroq bo'lar. Gel bulay osray olmassiz hali. Ana, ko'rdingmi neshik yoniy? Sen anga ishonma. Mashqishni ikkinchi yo'la ishlama. Rahmat opa. Birozdan og'imsuv bilan Urman og'ochlar orasina kirib yo'qoldilar. Ko'l bo'yi tinib qoldi. Baritek qushlar sayrovig'ini eshitlaydi. Opa neydi? Ey qiris xiliqli da endi. Shulayda u seni yarata. Oshqishni berib qoldirdi deb. Ne ishini olay ishlagandir, o'zim tanlab eshittirmayman. Sen oshqishni o'zing bilan yurtma. Tushirib qoldirarsan. Shundan sen onu yashirib qo'y. Qoyog'ini yashirin ekan. Ene bit og'och quvishi. Mina degan o'rin. Mina degan o'rin qo'y shunda. Kishi, bolam, qo'ydasin. Shu. Eshitasizmi? Ankay bu. Ana seni shoqiran. Bolam, kishi, sen qo'yda. Bor yigir. Munda, opa. Nima, sen ketma yana. Men oshqishni. Mina, shunda kut yana. Havo bilan ikkovdan ikkov qolg'ash, o'tqa shundoq jon kirdi, ul qo'llarini uvalab shitlik bo'yinda yerinib oldi. Baxit bosa, bulay bo'lg'ash, shitlikni baribir ochtiram men. Havo, mana ko'pdangi tilagingga erishirga eng joyli shart. Ayda, meni shigarda ovlaqda bir ko'ngil oshiq. Lakin gil shoyarunig'ini bilgan havoning yuzi ne ishindir jiddiy ko'rina. Ko'zlari o'tqa to'g'ri qaramay. Havo, sen menim bilan o'ynarga tilagan eding tugilmisan? Tilasam ne bo'lgan? Balki hozir tilamimdir. Ayda, osh, shoyartma. Bilmim shu. Aldamazsınmı sen meni? Ne söyleysin Havo? Menim senden yakın kimim var?
Берәрсе күреп алса, ул чакта нишләрбез? Курыкма. Мин шундук читлеккә кереп утырамын. Ризамы? Ант ит. Билләһи менә. Әгәр алдашсам, Кояш атабыз язасын бирсен. Я, канәгатьме? Ярар. Булгач булсын. Әйдә чык. Эх, рахатсың иректә. Кара инде бу жүләрне. Ут, син нигә болай сәер көләсең? Ахмак син, ахмак. Я, кем инде минем ишене иреккә чыгара? Харап булды. Бетерде. Әнкәй! Әнкәй! Иреккә чыккан ут исә шундук ярсып биергә тотынды. Тирә-якка очкыннар чәчте. Чыктыңмы иреккә? Я, кем миңа хуҗа булмакчы? Менә урман өстеннән гүли-гүли янгын йөрде. Ачыргыланып кычкырган, ыңгырашкан тавышлар ишетелде. Кинәт ялкын эчендә җир-ана белән кеше күренеп китте. Урман күсәге белән ялкыннарга шап-шап суга, тирә-ягына кизәнә иде. Аннан ул да ут эчендә калды, гөрселдәп җиргә ауды. Җир-ана, кеше, һава, агым су барысы да аңа ярдәмгә ташландылар. Коткарырга теләп, күлгә таба сөйрәделәр. Әмма үзләре дә ут эчендә калды. Җир-ана ачы тавыш белән кычкырып җибәрде. Улым! Харап булды. Коткаргыз! Шул чак бөтен авазларны күмеп, көлү тавышы кабатланды. Бу иреккә чыккан утның тантана иде. Утналар барыбер җиңделәр. Ахыр чиктә бергәләп бастырдылар. Ут хәзер бөрүшеп, читлектә утыра. Кояш бу фаҗиганы тикшереп, барысын ачыкларга тиешле хөкем чыгарырга булды. Шул сәбәпле алар кабат күл буендагы аланга җыелдылар. Ләкин бу элекке шау чәчәктә утырган алан түгел иде инде. Кая карама аркылы-торкылауган, кара күмергә әйләнгән агачлар күренә. Аяк астында кисәүләр аунап ята. Калкурак бер урында урманның күмерләнгән гәүдәсе сузып салынган. Җир-ана, агым су, һава, кеше мәйет тирәсендә урнашканнар. Йөзләре кайгылы, барысы да хөкемдарны көтә. Ниһаять янгыннан калган урман өстендә яктылык күренде, беренче нурлар аланга сибелде. Кояшны көтүчеләр җанланып, кыймылдашып куйдылар. Хөкемдар килә. Барысы турып басты, алтын таяк тоткан кояш барысын күздән кичерде. Бәлә килде. Гүзәл җир йөзе кара күмергә әйләнде. Урман һәлак булды. Кем гаепле? Кеше гаепле. Барсы да аның аркасында. Юк, гаеп миндә. Ашкыш кеше кулында иде. Утны ул чыгарды. Ничек алай? Мин бит ашкышны
әнкәгезгә тапшырдым. Кичер, Олуг Кояш. Гаеплемен. Мин бирдем. Менә утны читлектән чыгаручы кеше чыгарды. Дөресме, улым? Юк, читлек янында Хава калды. Хава, син нәрсә әйтерсең? Мин белмим. Белмиме? Мең рәхмәт сиңа, Хава. Ут мине алдады. Ишеттегезме? Кеше гаепле түгел. Алайса, кызым, синең эшеңде. Читлекне син ашкансың. Мин Ничек алай килеп чыктысың? утны белмәгәнмен. Ут астыртын эш иткән. Мин сезне кисәттем. Ут хәтәр нәрсә, сак булыгыз дидем. Нинди зур фаҗига килеп чыкты. Кичер, Кояш. Әткәй, гафу. Мин анысы кичерермен. Тик кем кайтарыр җир йөзенә яшеллекне? Урманны кем терелтер? Шул вакыт кеше җирдә ничектер сакланып калган яшел үсенте күреп алды. Мин, әткәй, мин кайтарырмын. Менә, күрәсезме? Үсенте. Гаҗәп. Ничек исән калды икән? Мин әткәй аны карап үстерермен. Үсеп җиткәч, үрчетермен. Җир йөзен тагын урманнар каплар, яшеллек басып китәр. Урман абыйбыз да терелер. Тормыш дәвам итәр. Рәхмәт, улым. Син безне коткардың. Ниятең изге, улым. Мин синдә ялгышмаганмын. Без сиңа булышырбыз. Шулай бит, балалар. Булышырбыз, әткәй. Җир элеккечә ям-яшел булыр. Ә утның кем икәнлеген без инде белдек. Сак булырбыз. Ут безнең тугры ярдәмчебезгә әверелер. Шулай бит, әни. Әйе, балам. Шулай була күрсен. Амин. Бу зур һәм изге эштә сиңа хәер, Фатиха. Кадерле балалар, сез язучы Солтан Шәмсинең «Ут хәйләсе» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Госман Әхмәтҗан инсценировкасы. Рольләрне башкардылар. Алып баручы Ринат Таҗетдин, Кояш Илдус Әхмәтҗан, Җир ана Зөлфира Зарипова, Урман Илдар Хайруллин, Хава Люция Хамид, Агым су Дания Нурлы, Ут Хәлим Җәләл, Кеше Юныс Сафиулла. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.